Казан университетында татар филологиясе бүлеге ачылуга 80 ел тулуга багышлана. Гүзәл Әдхәм, яшьлегем Казаны. 30 июль 1976 ел. Саумы Казан, дип язып куйдым мин тез өстемдәге дәфтәремнең беренче битенә. Ниһаять, мин сиңа килдем. Узаккамы? Бәлки атна да үтмәс. Миңа актанышыма кайтып китәргә туры килер. Кинәт килгән шушы уйдан мин өшеп, калтыранып куйдым. Аннан күзләремне чытырдатып йомдым да, зинһар өчен монда калдыр дип пышылдадым. Тагын күзләремне ачам. Мин сиңа килдем, Казан. Кабул ит мине. Мин университет каршындагы эскәмиядә утырам. Янәшәмдә егетләр, кызлар. Кемдер шаяра көлә, кайберсе китабына төбәлгән. Имтиханга әзерләнәләр. Миңа монда утыру шундый рәхәт. Кызык итеп эшләгәннәр бу эскәмияне дә ярым түгәрәк формада итеп. Үзем томырылып, университетның аппак колонналарына төбәләм. 1, 2, 3, үзәктә төп төгәл 12 колонна. Брас арырак уң якта Алтау, сулда тагын 6 колонна. Искиткеч архитектура. Колонналы открытканы мин көндәлегем арасында ел буе йөрттем. Алып карыйм да хыялга биреләм. Шунда укырга иде. Ленин йөргән коридорлар буйлап йөрү, ул укыган бүлмәләрдә дәрес тыңлау миңа тормышка ашмас хыял кебек тоела. Безнең авылдан әле берәүнең дә Казан кадәр Казан университетында укыганы юк. Бу әни сүзләре. Әни әйтсә каты әйтә. Аның белән сүз көрәштерүдән бер мәгънә дә юк. Укытучы буласың килсә, Минзәлә педучилищесына бар. Безнең районнар гомер-гомергә шунда укый. Инде институтка ук китәм дисәң, әнә Чаллыда да институт бетмәгән дияни. Аннар өстәп куя. Кайтып йөрергә дә якын. Казан түгел инде. Бәрәңгесен, итен, майын җибәрәм дисәң дә җайлы. Общежитие бирмәсәләр, Рәсим апаңнарда торып укысаң да була. Ә университет Америкада диярсең. Онысы безнең Актаныш халкына ниндидер буй җитмәслек биек тау төсле тоела. Әни сүзе безнең идә закон. Аңа каршы әйтү юк. Шуны белгәнгә, университет турындагы хыялым барысы өчендә сер булып калды. Әнисе, син укырга кая барасың диючеләргә, Чаллыга пединститутка дип кытылдым. Әни дә шат, мине дә аптыратучы юк. Укытучылар да әнисе укытучы була дип әллә кайчан тәгаенләп куйганнар. Ә минем йөрәк Казан, Казан, университет дип сулкылдый. Ямалы пристаненнан билетны Казанга кадәр алдым. Мине пристаньга матайы белән китереп куйган Радикта 100 күкәйне иске гәҗиткә төреп кәрҗинен тутырган әни дә моны белми калды билгеле. Метеор Чаллыга да җитте, узып та китте. Казанга килеп җиткәндә кичке 7 тулып киткән иде. Бер кулыма 100 күкәй салынган кәрзинне тотып, икенчесенә әнинең күчтәнәчкә дигән каклаган каз, каймаклары белән бергә китап дәфтәрем һәм тагын әллә ни кадәр вак-төяк тутырылган чемоданымны күтәреп, трамвайдан трамвайга күчеп, сораша-сораша килеп җиттем мин сиңа, университет. Йөрәк дөп-дөп килә. Менә хәзер күкрәгемнән атылып чыгар күк. Кып-кызыл чәчәкләр арасында басып торган яшь Ульяновта нәкъ минем күк ак колонналарга төбәлгән. Аңа да нәкъ минем күк 17 яшь. Укырга керә алсам, һәр колоннаңны берәм-берәм кочаклап чыгар идем, университет дип пышылдыйм мин. Инде караңгыда төшә башлады. Шунда гына акылыма килдем. Төнне кайда үткәрергә? Казанда исә бер туганым, танышым да юк. Булган очракта да адрессыз гына эзләп табарга бу сиңа Актаныш түгелле.
Тирә-ягыма каранып, аптырадым да калдым. Теге түгәрәк эскәмиядә бушады. Шунда башыма искиткеч бер фикер килде. Ай буе шалашта йоклап, колхоз белән уртакка Көләгеш күле буенда печән чапкан кеше бит мин. Җылы җәй көнендә нидән куркып торамсың әле? Әйберләремне җыюым булды, эскәми артындагы куе куаклыкка чумуым булды. Көләгеш буеннан бер дә ким түгел икән лә. Монда әле шәбрәк тә, ни озын борын, ни кигәвен борчымый. Балони плащымны җәеп салам да йокларга әзерләнәм. Үзебезнең Татарстан җирелә, Казан каласы. Шулай да бераз шүрләтә. Шунда күзем яшь Ульяновка төште. Ялгыз түгел икән лә мин. Менә бит, Володя Ульянов минем янәшәдә. Ак колонналарга төбәлеп, әбием өйрәткән доганы кабатлыйм. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Яшь Ульяновта әнә сакта тора дип елмайдым мин. Йокы килә. Күзләрем йомыла. июль 1976 ел. Көндәлегемне университетның Кызыл позиция урамындагы тулай торагында дәвам итәм. Төнне мин тыныч кына үткәрдем. Уянып китәм дә, агач яфраклары арасыннан күренеп торган һәйкәлгә күзләремне тибим. Яшь Ульянов, кадерлем, саклый күр мине дип пышылдыйм. Көн яктыра башлагач, бөтен куркулар да таралды. Университет ачылганны көчкә көтеп җиткердем дә, зур авыр ишекне ачып, каушый эчкә уздым. Менә ул, мин хыялланган университет. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлары искә төшә. Галия сүзләре хәтергә килә. Шушы коридорлар буйлап кайчандыр китап, дәфтәр тотып Ленин йөргән. Шул бинада Толстой укыган. Шунда укырга дип яшь Горький хыял кырган. Шул бинадан дөньяның атаклы галимнәре чыккан. Диварда эленгән абитуриентлар почмагына күз салам. Кайсы бүлеккә ничә гариза кабул ителүе белән кызыксынам. Тиз генә күземне йөртеп чыгам. Охо! Иң күп документ юрфакка бирелгән икән. Үзем дә сизмәстән алардан көнләшеп куям. Мөгаен анда иң-иңнәр генә керә аладыр. Ул факультетта бит Ленин үзе укыган. Минем бүлеккәдә теләк белдерүчеләр шактый. Бер урынга 6 кеше. Димәк, мин шул 6-ның берсе булырга тиеш. Карашым аскарак юнәлә. Экология бүлегенә исә бер урынга 2 генә кеше икән. Табигатьне саклаучылар кирәкме микән ни безгә дип уйлап куям. Документларны тапшырганда көтелмәгән хәл булды. Кыяфәте бик рәсми, кырыс күренгән апа, минем йөз күкәй салынган кәрзинемә карап, елмаеп куйды. Әллә урнашмадыңдамы? Юк әле, бүген генә килдем дим кызарынып. Якынрак гостиница әйтә алмассыз микән? Ишеткән яңалыктан егылып китә яздым. Абитуриентларга имтихан чорында тулай торактан урын бирелә икән бит. Бәхет дими, ни дисең инде моны? Димәк, теге каклаган казны да үземә ашарга насип була. 4 кешелек бүлмәгә урнаштым. Анда инде минем кебек 3 кыз яшәп ята. Таныштык. Таня биофакка, Лена тарих бүлегенә, Наилә мехматка керергә җыена икән. Мин бит сине таныдым. Син Актаныштан. Хәтерлисеңме? Район олимпиадасында күрешкән идек. Наилә исемле бу кыз минем дә исемә төште. Эшкә җылы кергәндәй булды. Син дә мехматкадыр инде. Синең баллар ул чакта минекеннән күбрәк иде бит. Минем татар бүлегенә керергә җыенуымны белгәч,
Наилә күзләрен түгәрәкләндереп миңа ябырылды. Ты что, дурочка, что ли? Хәзерге заманда синең татар телең кемгә кирәк? Хәзер үк барабыз да документларыңны мехматка күчерәбез. Бүген соңгы көн өлгерәбез әле, бергә укырбыз. Син бит башлы кыз. Татфакка кирип, авыл гыйбатлары арасында йөрер идең әллә? Миңа күңелсез булып китте. Татар телең хәзер кемгә кирәк диючеләргә ачуым килә минем. Шуны да аңламаска. Әнкәм теле. Ана телем бит ул. Наилә кебекләрне кызганып та куям. Тик алар белән бәхәсләшә генә алмыйм. Мин ана телемне үземдә тиешенчә бәяләп бетермим кебек әле. Килер бер көн. Кемгә кирәк ул татар телең дигән кешеләр белән көрәшерлек, туган телемне якларлык көч туплый алырмын дип ышанам. Шуның өчен дә килдем сиңа университет. Ана телебезнең кадерен Наилә үзе дә аңлар әле. Бишенче август 1976 ел. Мин бәхетле. Мин шундый бәхетле, 2 имтиханнан 9 балл җыйдым. Бүгенге имтиханны 5-легә тапшырдым. Кемгә диген? Мөхәммәд Мәхдиевкә. Мин сезнең фронтовикларны яттан беләм дип үзенә әйтәсем килеп тә китте хәтта. Ул шундый күркәм, шундый затлы кеше икән, шундый... Сүз таба алмый туктап калдым. Кыскасы, ул безнең бүлектә әдәбият укытачак. Кыскасы, ул миңа 5-ле куйды. Ә менә иншамны 4-кә бәяләгәннәр. Мин иншаны ирекле темага язармын дип уйлаган идем. Теманы ишеткәч, үземдә аптырап калдым ул чакта. Күңелем Ленин белән сөйләшә. Кара нинди тема тапканнар. Сибгат Хәким шигыри икәнен дә беләм. Бу җырны концертта җырлаганым да бар. Әмма күңелем Ленин белән сөйләшәме соң? Күңелдә исә дога. Әбием догасы. Ленин белән доганы ничек бәйлим ди мин? Аптырадым да калдым шунда. Куаклар арасында төн кунганда яшь Ульянов һәйкәленә карап укыган догам турында языйммы? Юк, алдашасым да, ялганчы да буласым килми. Хыялыма, университетка бәйләнгән барлык уйларым да саф, ихлас минем. Димәк, бу теманы сойларга туры килә. Мин тирән тамырларга тукталырга булдым. Тик күңелем кабул итеп бетерми бу әсәрне. Галимҗан Ибраһимов ни кадәр олуг язучы булса да, аның тирән тамырлары никтер ят миңа. Фәхрине үтереп ташладылар. Үтереш, кан кыеш турында гомумән язарга яратмыйм мин. Язучының табигать балалары, яшь йөрәкләре минем күңелгә якынрак кебек. Әнә шул турыда яздым мин иншамда. Тагын 2 имтихан калды. Тарих һәм рус теле. Тырышырга, ничек тә 5-лелек тырышырга иде. Укырга һәм укырга дигән бит Ленин бабайда. Кара әле, үземдә сизмәстән күңелем Ленин белән сөйләшә башлаган түгелме соң? 20 август 1976 ел. Ура! Ура, мин студент, мин бәхетле! Университет каршындагы 24 колоннаның һәрберсен кочаклап чыктым. Куаклыкта, төн кунганда шундый нәзер әйткән идем бит. Тирә ягымдагы кешеләр миңа, колонналар кочаклап йөрүче сәер кызга аптырап карый. 16 сентябрь 1976 ел. Казанның данлыклы Спартак аяк киемнәре фабрикасында эшләп йөрим.
Кызык. Шулай бит? Фән гранитын кимерәм дип торганда, итекче, шитекче булып киттем әле. Университетта бер генә җыелыш уздырдылар да, төркемебезне бәрәңге десантына, колхозга юлларга җыйналар. 1 айга. Колхозга тик колхозга, без бәрәңгене күргән халык. Тик таралышырга өлгерә алмый калдык. Бүлмәбезгә җинак кына гәүдәле, искиткеч хәрәкәтчән бер кеше килеп керде. Мин Ирнис Рәхимуллин булам. Университетның татар халык хоры җитәкчесе. Рояль янына килеп басты да, берәм-берәм җырлата да башлады. Берничәбезне сайлап та алды. Сайланучыларның берсе мин. Шулай итеп, мин хорчы булып киттем. Хорчыларны исә бәрәңгегә җибәрмәделәр. Без атнага 3 тапкыр 2-3 сәгать буе җыр сәнгате гранитларын кимерәчәкбез. Көндезләрен Спартак фабрикасында басаношкалар җитештерсәк, ә кичләрен исә без әртис. Матур булсын, ямле булсын, гөрләп торсын минем тавышым. Бу распевка Ирнис абыйның иң яраткан музыкаль күнегүе. Он 17 сентябрь 1976 ел. Бүген искиткеч көн булды. Атилла Расих дигән язучының 60 яшьлек юбилей кичәсенә бардык. Розалия, Тәскирә, Газинур һәм мин. Төзүчеләр культура сарае халык белән шыгрым тулган иде. Мин үз гомеремдә беренче мәртәбә шундый гаҗәеп мөхиткә чумдым. Монда кемнәр генә юк. Моңарчы рәсемен генә күреп, телевизордан гына танып белгән язучылар Атилла Расихны котларга килгән. Әмирхан Яники, Сибгат Хәким, Гомәр Баширов кебек өлкән әдипләребез. Шунда күзем тагын берәүгә төште. Аппак чәче тубалдай тузгыган, озынча аксыл йөзле чандыр карт. Хәсән Туфан түгелме соң? Үзе! Мин тәсирләнеп калтырап куям. Менә алар, әдәбиятыбызның ак сакаллары. Туфанны күрдеңме дип Газинурга ымлыйм. Газинур Моратов төптән таза чыккан, нык бәдәнле егет. Туфанга төбәлеп катып калган иде. Ә күзләре яшьле. Җитди булып күренергә тырышып йөрүче Газинурыбыз әллә елый инде. Кичә тәмамланып, трамвайда тулай торакка кайтканда да Газинур безнең белән сөйләшмәде диярлек. Төнге казанга төбәлгән күзләрен тәрәзәдән алмады ул. Үзе безгә сиздерми генә яшьләрен сөртә. Туфан белән очрашудан егетебез нигә шулай тәсирләнде икән? Әллә Газинур да күңелендә шигырь йөртәме? Әлегә без бер-беребезне бик аз беләбез шул. Кем белә, бәлки Газинур да танылган шагыйрь булып китәр. Кем белә. 15 октябрь 1976 ел. Төркемебез колхоздан кайтты. Укулар башланды. Без группада төп төгәл 30 икән. Кызлар арасында 7 егет тә бар. Кызларыбыз берсеннән берсе чибәр. Сайлап алганнар диярсең. Безнең факультетта шундый бер мәзәк йөри. Студентларга карап, кабул итү комиссиясендә ул елны кайсы укытучы эшләгәнен ялгышмыйча әйтеп була имеш. Мөхәммәд Мәгдиев группасындагы кызлар бик матур, ә егетләр акыллы була ди. Мәгдиев дигән язучы матур кызларга начар билге куя алмый имеш. Ә менә егетләребез чыннан да төрледән төрле. Иң башта Әмин турында языйм әле. Имтиханнар биргәндә
Аппак капитан кителеннан йөргән бу кешене мин берәрсенең абыйсы я туганы дип уйлаган идем. Юк икән. Бездән шактый олы булса да, аңа мөгаен 26-27 яшьләр бардыр. Ул да хәзер студент. Үзен группабызның старостасы итеп куйдылар. Кызлар аны Әмин Дәминович дип йөртә. Тагын 2 егетебез гел бергә йөри. Аглый белән тагылый кебек. Берсе шундый озын бакыр башлы Рашид исемле Мөслим егете. Икенчесе кечкенә ут борчасы кебек җитез Фәрит Бәширов, Арчадан килгән. Булар икесе дә шигырьгә мөкиббән егетләр. Үзләре дә яза кебек гел бәхәсләшергә генә торалар. 4нче егетебез Газинур Моратов исә күп сөйләшмәс, җитди чырайлы, безнең белән хоргада йөри. Тагын Альберт, Рахип, Рафаэль, алар белән әле юньләп танышып та өлгермәдем. Шәп егетләргә охшаганнар. Куратор итеп группабызга Хатип Миңнегуловны билгеләделәр. Озын буйлы, ябык кына яшь кеше. Әлегә ул безне укытмый, шулай да һәр көнне яныбызга кереп, хәлләрне белешеп чыга. Үзе гел каядыр ашыга. 21 ноябрь 1976 ел. Әдәбият белеменнән безгә профессор Ибрахим Нуруллин керә. Кечерәк кенә буйлы ябык агай вакар белән генә атлап аудиториягә үтә. Башта кулындагы таягын мода өчен генә тотмый микән дип уйлаган идек. Юк икән. Хәзер инде беләбез. Ибрахим абый 18 яшендә үзе теләп сугышка киткән. Сталинград фронтында каты яраланып, аягын югалткан. Әнә ул сөйли тәрәзә буен урап килә. Аның тыныч, ягымлы, вакыт кырыс кебек тоелып киткән тигез тавышына тагын бер аваз өстәлә. Шыгыр, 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 шыгыр. Протез аяк үзен гел искәртеп тора. Ибрахим абыйның исеме миңа күптән таныш иде. Ул Тукайның иҗатын гына түгел, тормыш юлында тирәнтен өйрәнгән шәхес. Казан утларында басылган әсәрен актарып чыгыйм дип кулыма алгач, аерылмыйча соңгы битенә кадәр укыганым хәтердә. Казан каласының Тукайны соңгы юлга озату күренешен ул шундый итеп тасвирлый, күз яшьләремнең бәреп чыгуын үземдә сизмәгәнмен. Ни кадәр мәгълүмат монда. Үзе фәнни, үзе әдәби дә әсәр, теле дә искиткеч. Фәнгә бирелеп, галим булып китмәгән булса, Ибрахим абыйдан менә дигән язучы чыгар иде кебек. Кызык, нигә бу әсәрне Тукай премиясенә тәкъдим итмиләр икән? Апрель 1977 ел. Мин бүген искитмәле бер ачыш ясадым. Татар теле кемгә кирәк дигәндә, җавапсыз калуымның сәбәбен аңлый башладым кебек. Мин халкымның тарихында, телендә, әдәбиятында бик аз беләм икән бит. Дөрес, 18-19 гасыр хәзерге чор турында мәгълүмат бар бераз. Тарих бит искиткеч киң. Урысның Иван Калиталары, Грознылары турында укыталар. Безнең Булгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Сөембикә турында берни дә белмим бит мин. Дөрес, беренче семестрда Татарстан тарихы дигән предмет кирде керүен. Дигәндә күбрәк Татарстан чорын сөйләделәр. Зачетны барыбызга да тезеп кенә чыктылар кебек. Ул чакта куанган булдык бит әле. Имеш, җиңел кутылдык. Миңнегулов менә хәзер күзне ача башлады. Предметыбыз борынгы һәм урта гасырлар әдәбияты дип аталса да, әдәбият белән бергә тарихны да шәп яктырта. Рәхмәт тышкыры. Бүген Алтын Урда дәүләте турында шундый итеп сөйләде, авыз ачып тыңлыйбыз. Алтын Урдада
хәзерге татарларның ерак әби-бабалары яшәгән. Без Алтын Урда мәдәнияте варислары. Сарай шәһәре административ шәһәр генә түгел, Евразиянең мәдәни үзәге булып саналган. Алтын Урда чорыннан безгә килгән ядкарлар зур учакның ычкыннары кебек кенә. Мәхмүд Булгари, Рабгузый, Хәрәзми, Кытып сарайы. Бу исемнәрне санап кына калмый мөгаллимебез. Һәрберсенең иҗатыннан үзекләр китерә. Яттан сөйли. Тавышы шундый көр, күңелгә ятышлы. Левитан диярсең. Бүген сарайның Сөхәйл вә Гөлдерсен дастаныннан шундый юллар китерде. Сөхәйлне күрде ю, әйләнде бер бик. Көндәш гәрдендә йөргән мисле иртик. Шунда ук тәрҗемәсендә әйтеп бирә. Кыз Сөхәйлне күргәч, кояш тирәли әйләнгән җир кебек аңа тартыла. Без студентлар әлегә төшенеп җитмибез. Ә Миңнегулов исә безгә карап, серле елмаеп торуын белә. Дастан 1394 елда язылган ди ул. Кояш тирәли әйләнгән җир ди сарайы. Ә җирнең кояш тирәли әйләнүе турында беренче булып кем әйткән? Эй, монысын без шәп беләбез. Коперник дип кычкырабыз хор белән. Әйе, дөрес, ди Хатип абыебыз һаман да елмаеп. Ә Коперник кайсы елларда яшәгән соң, хәтерлисезме? Хәзер беләйдеклә. 16-нчы гасырда, 1500 ничәнчедер елда. Тукта. Монда нәрсәдер аңлашылып бетми түгелме соң? Мөгаллимебез нәтиҗә ясый. Алтын Урда дәүләте шул кадәр алга киткән ил була. Шагыйрь һәм галим Сәйф сарайы өчен җирнең кояш тирәли әйләнүе Коперникка кадәр үк 1394 елда ук билгеле булган инде. Менә нинди безнең халкыбыз, безнең әдәбиятыбыз, ди ул, озын бармагын югары чиеп. 30 декабрь 1977 ел. Бүген бездә бәйрәм. Татарча әйтеп әйтсәк, өй туе. Казан шәһәрендәге иң бийек бинаны ачу тантанасы. 20 этажлы. Ул безнең университетның яңа бинасы. Анда уку заллары, ашхана, зур библиотека, тагын әллә ниләр булачак. Баскычтан да йөрисе түгел, лифт белән генә чыж да выж. Югары кат тәрәзәсеннән карасаң, бөтен Казан уч төбендәге кебек. Без инде анда булдык, карадык та, чөнки өй туена безнең дә өлеш керде. Ничек итепме? Безнең факультет студентларының укуын вакытлыча 3нче сменага күчереп тордылар. 2 атнага. Көндезен 20 этажлы мәхәббәт бинадагы бүлмәләрне җыештырабыз, идәннәрен юабыз, укырга кич йөрибез. Берәүгә дә зарланмыйча, тырышып һәм чын күңелдән башкардык без бу өстәмә эшне. Үзебез өчен, университетыбыз өчен. Әйтүләренә караганда, яңа зданиедән безнең бүлеккә целый бер этаж бирәчәкләр ди. Моңарчы без хим корпусның 4нче катында укый идек. Анда да сый алмагач, бигемотка йөгергән чакларыбыз да күп була. Бигемот дигәнебез музейга тоташып киткән иске генә бина. Расписание шундый кызык безнең. Кай чакта бигемотка көненә 2 тапкыр барып кайтабыз. Менә дигән кросс. Ничава, яңа бинага күчсәк, университетыбыз тагын да ямьләнеп китәр әле. Март 1978 ел. Казан.
Син якты җыр сыман. Сиңа күпме бәхет, шатлык, күпме җыр сыйган. Хорда яңа җыр өйрәнәбез. Казан турында җыр дип атала. Казанга багышланган җырлар бик күптер ансы. Бу җыр безнеке. Үзебезнеке. Чөнки җырның шигырен безнең арада утыручы Роберт Миңнуллин язган. Уртача буйлы, интеллигент чырайлы, мыеклы яшь кеше 3-4 ел элек татар бүлеген тәмамлаган да Казан утларында эшләп йөри. Шигырьләр яза. Студент яшеннән чыкса да хорны ташламаган. Репетицияләргә килә. Үзен бик гади тота. Бер дә эреләнми. Кызлар аңа хөрмәтләп Роберт абый дип дәшә. Хор егетләре өчен ул үз кеше. Һәрберсе белән кул биреп күрешеп чыга. Роберт Миңнуллин меңәрләгән кешене әсир иткән яңа җыр авторы. Әнкәй мине сөннән алып кайткан дип атала ул җыр. Ирнис абыебыз 5 минутлык тәнәфес игълан итсә, без әнкәйне кили башлыйбыз. Сара Садыкова шәп тәки язгансың. Тизрәк өйрәнәсе килә яңа җырны. Роберт абый мыек астыннан гына елмаеп утыра. Рәхәттер аңа үз җырын ишетү. Хәзер инде беләбез, әнисе аларны 5 баланы ялгыз үстергән икән. 5 бала, 1 йодрык. Безнең хорда аның сеңлесе Люция дә җырлый. Люциянең Миңнуллин сеңлесе икәнен яңарак кына белдем. Берәү булса, минем абыем җыры дип масаеп йөрер иде кебек. Юк, масаймый Люция. Анысы да тыйнак кына елмаеп утыруын белә. Сүзем Казан турында җыр бит әле. Безнең җыр дидемлә. Ниһаять, сер ачылды. Җырның киен Ирнис абыебыз үзе язган икән бит. Шул турыда сорагач та, әйе дип өзеп кенә әйтми ул. Без бит бергәләп яздык ди. Менә шундый кеше инде ул. Татар хорын Ирнис абый моннан 10 ел элек оештырган. 1968 елда консерватория студенты чагында университетка килеп, татар яшьләрен хорда җырлау серләренә өйрәтә башлый. Төрле авылдан җыйналган, нотаның нәрсә икәнен дә белмәгән егет-кызларны 4 тавышка җырлатып кара әле. Шаккаткыч бит бу. Әле бит шунысы да бар. 5 ел узуга инде шактый нәрсәне үзләштергән студент укуын тәмамлап китә дә, аның урынын яңасы, бер нота да белмәүче икенчесе алмаштыра. Шул шартларда эшләп тә безнең хор халык хоры дәрәҗәсенә күтәрелгән. Төрле фестивальләрдә лауреат исемнәренә лаек булган. Радио һәм телевидениедә чыгыш ясый. Ирнис абыебыз үзе Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында хормейстер булып эшли. Консерваториядә дә дәресләре бараның. Ничек өлгерә диген? Кичләрен безнең университетка ашыга ул. Кулында еш кына ипи сөт салынган сетка була аның. Иде аны гаиләсе көтә. Улы Рөстәм үсеп килүен беләбез. Аның хатыны Зилә Сәнгатуллина. Мин моны ишеткәч шаккаттым. Искиткеч шибәр ханым, опера һәм балет театры солисткасы. Кайчандыр ул да безнең хорда җырлаган диләр. Салкын Чишмә җырына солист кирәк булгач, Ирнис абый студент кыз Зиләне чакырган булган. Эй, язмышлар! Бер көнне репетиция вакытында шундый хәл булды. Без тырыша-тырыша Хатынь авылында кыңгырау чыңлый дигән җырны өйрәнәбез. Альтта утырган бер кызыбыз
Ирнис абыйның сопрано белән эшләвеннән файдаланып, башын партага салган да йоклап киткән. Рәхәтләнеп йоклый. Ирнис абыйның карап торганын күреп, янындагысы төрткәләп уятты үзен. Шунда йокы шүлмәгебез башын күтәрде дә елап җибәрде. Соңыннан гына белдек. Кызыбыз бу семестрда стипендиясез калган икән. Әнисенә бу турыда әйтергә оялган. Чөнки әтиләре инвалид. Өйдә тагын 4 энекәше бар. Авылдан ярдәм дә килмәгәч, ипи пешерү пекарнясына төнге сменага эшкә йөри башлаган. Йокламыйча күпме түзәргә була. Башка түзә алмыйм дип, университетны ташларга җыенып беткән чагы икән. Ташлап китәр дә иде. Монда бит хор бар. Татар халык хоры. Җырны ничек ташламак кирәк? Ирнис абыйның ярдәме тиде ул чакта. Деканатта сөйләшеп, стипендияле итте аны. Башка семестрда үзе дә алдырып китте җырчы кызыбыз. Мондый вакыйгалар күпме булды икән безнең хор тарихында. Мин үзебезнең хорыбызга чын-чынлап гашыйк булуымны тоям. Әле кайчан гына музыка дөньясыннан ерак торган кеше булсам да, җырны аңларга, җан аша үткәрергә өйрәнә башладым. Һәм яраттым. Мин хәзер 4 тавыштан торган аккордларны сиземлим, аларның моңын тоям. Бу бит искиткеч. Буларның барысына да мине Ирнис абый өйрәтте. Үзем өчен Ирнис абыйның көннән-көн яңа сыйфатларын ача барам кебек. Шуларның берсен языйм әле. Безнең хорга 40лап студент йөри. Һәм монда колагына аю баскан бер кеше бар кебек тоела миңа. Күренеп тора бит аның җырлый белмәгәнлеге. Ирнис абыебыз нигә җафалана икән аның белән? Йөрмә хорга, бозасың гына дисә, үзенә дә җиңел була түгелме соң? Тегесе колагына аю басканы дигәнем. Бер репетицияне дә калдырмый йөри бирә. Ирнис абый өстәмә репетицияләр ясаса ясый, әмма киддими бит шуңа. Бер вакыт шул колагына аю баскан хорчының берәү белән сөйләшкәнен ишетеп алдым. Безнең хор минем өчен барып сыеныр урында битти. Барып сыеныр урын? Менә нәрсәдә икән хикмәт? Ирнис абыйның сизгер җаны менә ниләрне тойган икән. Аны сыеныр урыныннан, җырлау теләгеннән нигә мәхрүм итсен ди ул? Өмет, бары тик өмет яшәтә бит кешене җир йөзендә. Тагын дус кызым булай дип шаккаттырды мине. Ирнис абый кеше күңелендәге якты хатирәләрне сөйрәп чыгара белә ди. Менә шундый ул безнең Ирнис абыебыз. Безнең хорыбыз күпме егет кызларны дөньяга чыгарган. Без Казаннан ары китмәгән студентлар Вильнюс, Уфа, Ленинград шәһәрләрендә җырладык. Мәскәүне күрдек. Безнең күңелләрне фәнгә, телебезгә бәйләүдә татар моңының, җырының да роле юк дип кем әйтер? 12 апрель 1978 ел. Мин бүген студентларның фәнни конференциясендә чыгыш ясадым. Беренче тапкыр. Каушадым да кебек. Фикеремне бик әйбәт итеп әйтеп җиткерә алмадым сыман. Җитәкчем Ибрахим абый Нуруллин бигрәк ипле кеше инде. Соңыннан килеп котлады үземне. Менә Ширкан чыкта алдың ди. Бүтән гынахларымны да гафу итте. Беренче кыймак тыйырлы була инде дип тынычландырды да. Шулай да конференцияләрдә катнашу
шәп нәрсә. Бездән югарырак курста Галимҗан Гыйльманов дигән бер егет бар. Ул уку отличнигы. Безнең бүлекнең бердән-бер Ленин стипендиаты. Ул Шәйхзада Бабич турында шундый кызыклы чыгыш ясады. Авызымны ачып тыңладым үзен. Менә кемнән үрнәк алырга кирәк. Июль 1978 ел. Арып-талып Свердловск өлкәсеннән диалектология экспедициясеннән кайтып төштек. Кызыл позиция тукталышында троллейбустан төшүебез булды. Хуш истән аңны югалта яздык. Юкәләр чәчәк аткан. Казан хуш искә күмелгән. Әллә юкә чәчәге тәсир итте. Бүген үк авылга китәм диючеләр дә Казанны ташлап китә алмады. Күп итеп кыймак пешердек, чәй кайнаттык та Флёр апаны тулай торакка кунакка дәштек. 10 минуттан килеп тә җитте апабыз. Ул күрше йортта гына яши. Флёр Софиуллина бездә тел белемен укытты. Хәзер бергәләп экспедициядә йөреп кайттык. Узган ел фольклор җыеп Ульяновск өлкәсендәге татар авылларын айкасак, быел исә Свердлау татарларының диалект үзенчәлекләрен өйрәнеп мәшкилдек. Төркемдә без 12 кеше. 5 егет тә 7 кыз идек. Һәр көнне бер авылда тукталабыз, урнашып, тамак ялгап алабыз да магнитофон күтәреп авыл буйлап китәбез. Безнең кебек тел бистәләре дөньясында юктыр. Әби бабайлар белән уртак тел табып, аларны сөйләштерү бик җиңел дип беләсезме? Кирәк икән аларга кушылып җырлап биеп талабыз, тел үзенчәлекләрен дәфтәрләргә терки барабыз. Кичен клубта концерт куябыз. Анда казанский яңа җырлар, студент тормышыннан скетчлар, шаян биюләр, соңыннан вечер. Көн саен шушы расписание. Эй, күңелле дә соң. Бер кызык хәлне дә язып куйым әле. Аккүл дигән авылда булды бу хәл. Без Казаннан диюгә бар халык Сәмси нисек арумы дип сораша башлый. Анда шулай шыны сылаштырып сөйлиләр. Башта аптырап калдык. Нинди Сәмси? Шуннан Флёра Садриевна аңлатып бирде. Аккүл авылы Социалистик Татарстан газетасы редакторы, Татарстан Верховный Советы депутаты Шәмси Хамматовның туган авылы икән. Монда ярты авыл аңа туган тиешле. Шуннан үзебез дә устарып киттек, малай. Исәнләшеп килеп керәбез. Шәмси абый күп сәламнәр әйтеп калды дип сүз башлыйбыз. Эй, шатланалар да соң әби бабайлар, чәйләр эчертәләр, сыйлыйлар. Безнең Казанда Шәмси абыйны бик яраталар, хөрмәт итәләр дибез. Улы Шамил белән кызы Дамираны да кыстырып мактыйбыз инде. Исемнәрен үзләреннән үк белеп алдык. Туганнары куана, без шатланабыз. Икенче көнне Шәкүр авылына юл алабыз. Монда тагын Сәмси нисек арумы? Шәкүрдә Шәмси Хамматов кайчандыр мәктәп директоры булып эшләгән икән. Хәзердә сагыналар үзен, бик хөрмәтләп искә алалар. Яхшы кешене мактау бигрәк рәхәт шул. Флёр апаны култыклап, юкә чәчәге исеннән исереп, ярты төнгә кадәр Казан урамында җырлап йөрдек. Әллә Флёр апа да безнең белән бер яшьтә инде. Студент чакта Флёра Софиуллина безгә әни дә, апа да, подружка да булды дигән бер вакыт шагыйрь Рәдиф Гатауллин. Март 1979 ел. Консерваторияның концертлар залында татарның беренче ораториясе. Кешене тыңлап утырабыз.
Ирни сабый концертка барырга тәкъдим иткәч, хорчылар аптырабрак та калган иде. Оратория? Солист, хор, оркестр һәм сөйләүче артист та катнашында башкарыла торган героик музыкаль жанр икән ул. Менә хәзер белдем инде. Либреттоны бу әсәргә Ринат Харис язган. Кеше ораториясе 7 бүлектән тора. Беренче бүлек җир һәм кеше дип атала. Биредә хор һәм оркестр патшалык итә. Прометей дигән икенче бүлектә исә хор, солист, сәнгатьле сөйләм, оркестрда катнаша. Алга таба Ленин, хезмәт, бишек җыры, сугыш, Муса, кешегә дан дигән тематик бүлекләр китә. Искиткеч әсәр. Үз гомеремдә беренче тапкыр оратория тыңладым һәм мин аннан мөкиббән. Кеше татарның беренче ораториясе. Композитор Мирсәет Яруллин әсәре. Тагын Яруллин. Кайчандыр Фәрит Яруллин татарның беренче балеты Шүрәлене язып, бөтен дөньяга танылган булса, хәзер аның энесе Мирсәет Яруллин данлана. Әтиләре Захидулла Яруллин исән булса, ничек куаныр иде. Күңелгә аның Тукай маршы килә. Музыкант Захидулла бу әсәрне якын дусты Тукай үлеменә багышлап, аны сагынып иҗат иткән диләр. Башта ул Тукай истәлегенә дип аталса, соңрак исә Тукай маршы дип йөртелә башлый. 3 композитор: Захидулла, Фәрит һәм Мирсәет Яруллиннар. Татар музыкасы сәнгатенең йөзек кашлары. Талантларга ничек бай син, халкым. 24 сентябрь 1979 ел. Казанның 10-нчы интернат мәктәбендә практика узып йөрибез. 1 айлык практикада һәрберебез 10 дәрес бирергә тиеш иде. Алары булды инде. Хатип абыебыз мактады да үзебезне. Мин Гаян белән миңа 6-нчы сыйныф җитәкчелеген тапшырганнар иде, тырышып-тырмашып шуларны тәрбиялибез. Үзебез дә тәрбияләнәбез. Класста 36 укучы. Бик үзенчәлекле класс. Чөнки балаларның күбесе ятим. Бигеш детдомыннан монда күчерелгәннәр икән. Үзләре шундый шук, шаян. Сүз тыңламаган чаклары да булыштыра. Аларның күңелен күрәбез дип, бер көн зоопаркка да алып бардык әле. Берсе шунда мороженое алган да, бүтәннәрне кызыктырып ашап тора. Башкалар исә мороженойга караганда каткан. Айырып алырмын димә. Читлектәге маймылда да, арысланда да эше югаларның. Менә шул. Студент халкы бай була бит ул. Кисә тулы акча. Кичә генә стипендия алган идек. 36-сына да мороженое алып бирдек. Безнең белән 38 була инде. Кесәгә бераз сукты сугын. Зато мороженое тәмле иде. Эскимо. Во дигән. Хәзер сүзем бүгенге кичә турында. Без аны дуслык кичәсе дип атадык. Ни өчен дуслыкмы? Чөнки чит илдән килеп, безнең университетта укучы студентларны кунакка чакырдык без. Куба егетләре Луис белән Леонардо, немец кызлары Катарина белән Мартина, тагын Төркмәнстан гүзәлләре Айгөл белән Зөлфия. Балаларга гына түгел, үзебезгә дә кызык булды. Кубадан иң беренче студентлар 2 ел элек килгән иде безгә. Барысы 12 студент. Шуларның 4-се негр. Эй, шаккаттыдасын Казан халкы негрларны күреп. Бигрәк тә балачага. Негр күрәм дип, ишек төбендә көтеп тора иде. Инде ияләштеләр. Чөнки университетта хәзер 80-нән артык
кубинец укый. Негрларда шактый. ГДРдан килүчеләр инде 2нче курска җитте. Аларда 50дән артык. Барысы да рус телен үзләштерәләр. Быел менә аларга төркмән кызлары килеп кушылды. Шундый шибәрләр, кап-кара кашлы, озын толымлы. Миңа бигрәк тә төркмән кызларының милли орнаментлар белән бизәлгән күлмәк киеп йөрүе ошый. Башка студентлардан әнә шулай аерылып торалар. Аралашуы да бик күңелле шулар белән. Без татарча, алар үзләренчә. Сиптерәбез генә. Безнең телләр шундый охшаш икән бит. Нинди генә сорау биреп бетермәде безнең 6нчы класс. Берсе Луистан сорый. Сездә кар нинди төстә ди? Кар нинди төстә? Кызык сорау. Бездә кар юк дигәч, шундый кызгандылар үзен. Чаңгы шуа белмисеңме ни диләр? Кышын интернатка кил. Чаңгы шуарга үзем өйрәтәм дип аптыратып бетерделәр. Практика инде ахырына якынлаша. Мин балаларны да, мәктәпне дә яратам икән. Гомер буе укытучы булып эшләсәм дә, үкенмәмен сыман. 10 декабрь 1979 ел. Группа белән сковородкада тезелешеп утырабыз. Кыш көне булса да, көн җылы, кояшлы, безнең буш пар. Егетләребез каядыр китте. Без кызлар гына мороженое ашыйбыз. Эскимо 22 тиенлек. Кыш уртасында, урамда. Бүген стипендия алдык. 40 сум. Шәп бит. Иң яхшысы тагын шул, бу семестрда стипендияны бүтән группа белән алабыз. Борын салындырып, нәүмизләнеп йөргән берәү дә юк арабызда. Монысы тагын да шәбрәк. Әнисе, нәрсә язасың соң син? Фирая җиңемнән тарта. Мин хәзер дәфтәремне ябып куям да, язмамны тулай торакта дәвам итәм. Нәрсә турында сөйләштек әле без сковородкада? Искә төште. Университетның оппак колонналарына карап утырабыз шулай. Бүген семинарлар юк, рәхәт. Кызлар, бер кызык әйтимме сезгә дим? Әйтә диләр. Миннән көлмәсәгез генә әйтәм дим. Юкла инде, нишләп көлик ди? Мин укырга керә алсам, шушы 24 колоннаны да кычаклап чыгар идем дип нәзер әйткән идем. Аннары Казан каласындагы беренче төнем, соңгы сүзләремне ишетмәделәр дә кебек. Аларның шаркылдавыннан яшь Ульянов һәйкәле тирәсендә чүпләнеп йөргән күгәрченнәр дә куркып очып китте. Рәхәтләнделәр генә миннән көлеп. Кычакладыңмы соң ди Фирая тыела алмыйча көлеп. Үбәргә дә кирәк иде. Тагын көлеш. Менә карагыз ди Фирая, кесәсеннән бер уч акча чыгарып. Бу аның бүгенге стипендиясе. Ел буе стипендиясез җафаланган идем. Ул башта кызыл унлыкларны берәм-берәм үбеп чыга. Аннан бакыр тиеннәргә кадәр үбү ишарәсе ясый. Әфсен, төпсен, игелекле мал булсын, өсте-өстенә өстәлеп торыгыз җанашларым. Тагын көлеш. Казан каласындагы беренче төнемне куаклыкта үткәрүем турында әйтеп тормадым инде. Булай да күп көлдек. Кызлар, карагыз әле. Күрәсезме дип кычкырып җибәрде Рәмзия кинәт, университет түбәсенә ымлап. Нәрсәне? Орденны. Ленин орденын. Университетыбызның Ленин ордены белән бүләкләнүен барыбыз да белә идек. Ничек белмәскә? Мәскәүдән үк килеп, тантаналы шартларда опера һәм балет театрында тапшырдылар бит. Күрми торуыбызны гына күрче. Колонналар өстендә элек бер генә орден сурәте торса, хәзер 2 орден янәшә тора икән. Ленин ордены һәм
Хезмәт кызыл байрагы ордены. Матур, шулай бит. Рәшидәбез матурлыкка шундый сизгер безнең. Минем әти әйтүенчә, безнең университет хезмәт кызыл байрагы белән 55нче елда бүләкләнгән икән. Ул чакта әти 5нче курста укып йөргән. 2нче орденны ул мин укыган чорда алды. Мин Илсияргә сокланып һәм бераз көнләшеп тә карап куям. «Абау!» дип кычкырып җибәрде Тиктормас Фираябыз. Хезмәт кызыл байрагы артта тора бит. 55нче елда ук бирелгәч, нигә артта ул? Бераз гына уйланып тордык та, нәтиҗәне тиз ясадык. Ленин ордены хезмәт кызыл байрагыннан дәрәҗәлерәк санала. Шуңа да ул 1нче тора. Без 2 орденлы университет студентлары. Егерме 2 гыйнвар 1980 ел. Ура! Бу семестрда тәмамланды. Бүген соңгы имтиханны бирдек. Иртәгә кышкы каникул башлана. Шул хөрмәткә кинога киттек. Бер егет белән. Бу дәфтәргә ул егет турында язганым юк иде әле. Ул тарих бүлегендә укый. Мәктәптә дә укыткан, армиядә хезмәт итеп кайткач, университетка кергән. Миннән 5 яшькә олырак. Мин аны 1нче курстан ук беләм инде. Чөнки ул безнең хорга йөри. Солист. Хордан без гел бергә кайтабыз. Миңа аның белән янәшә атлау ошый. Ул ышанычлы. Менә шул. Бүген Татарстан кинотеатрында «Мой ласковый и нежный зверьны» карадык. Матур фильм төшергәннәр. Кино бетсә дә, музыкасы гел колакта яңгырап тора. Вальс әйләнәсе килә. Биеп тә алдык. Оннан ул әйдә җәяү кайтабыз ди. Нигә кайтмаска? Җитәкләшеп Лобачевский урамыннан күтәрелдек. Үзебезнең физ корпус, хим корпус яныннан үттек. Ул мине Ширеккүл ягына әйдәде. 30нчы елларда анда каберлек булган дип, әллә ни кадәр имеш-мимеш ишеткәнем бар иде. Исеме дә ямсыз. Ширеккүл. Шул турыда әйткән идем, тарихчы егетем көлеп җибәрде. Ширеккүл заманында Казанның иң тирән, чиста сулы һәм балыклы күле булган. Анда кара аккышлар йөзеп йөргән. Пычмактагы чәчәк кибете яныннан үтәбез. Керәбезме ди ул? Нигә дим? Иртәгә имтихан түгел бит. Ул кибеттән имтихан вакытында канәфер чәчәкләр ала идек. Кызганыч, Казаныбыз чәчәкләргә бик ярлы шул. Кызыл канәферне дә табып булмый кайчак. Базардагы грузиннарны байытырга туры килә инде. Синең бу чәчәк кибете турында ишеткәнең бармы? Мин иң башымны сикертеп куям. Беләсеңме, бу кибет Казан шәһәрендәге иң карт кибет. Ничек инде? Аны Казан сәүдәгәре Квасников 1900 елда ук салдырган. Бу пычмакта ул чакта бик шыксыз полицейский будкасы торган. Казанны бузып тора дип сәүдәгәр Квасниковның моңа эче пошып йөри икән. Шуннан ул шәһәр башлыгы белән сөйләшкән дә, менә шушы чәчәк кибетен төзеп бүләк иткән. Мин сыкланып аңа төбәләм. Син моны каян беләсең? Ул көлә генә. Казан турында курс эше яздым ди. Без кибеткә кердек. Анда гадәттәгечә чәчәкләр юк иде. Ә менә гөлләр җитәрлек икән бүген. Нинди генә юк. Шунда күзем берсенә төште. Миләүшә гөле. Әнием аны шулай атый. Ә чын исеме Примула.
Авылдагы өебезнең тәрәзә төбендә дә шәмәхә чәчәкләргә күмелеп, әллә ничә чүлмәк утыра. Ә монысы ап-ак чәчәктә, кыш уртасында. Кат-кат кәгазь белән уралган Миләүшә гөлен кочаклап, урамга атладык. Бүген көн җылы, өшемәс, берни дә булмас. Ширек күлгә керә торган дуга капка янында туктап калдык. Бу капканың серен беләсеңме? Мин дәшмим. Бу арка влюбленных, гашыклар аркасы. Мин аны шаярта дип уйлап көлеп җибәрәм. Әле генә уйлап таптыңмы дим. Юкла инде. Бу арканы 30-нчы елда ук төзегәннәр. Моннан 50 ел элек. Кемнәр? Анысы билгесез. Ә менә арканың сызымнары бөек математик Лобачевский кәгазьләре арасыннан табылган дигән фараз яши. Кызык. Гашыклар аркасы дип тә Лобачевский атаганмы? Ул көлеп җибәрде. Хәзер тикшерәбез аны. Егетем үзе арканың бер башына басты. Ә мин исә икенче башта торам. Аралар 10-15 метрлап бардыр. Шунда мин аның «Әнисә, ишетәсеңме мине?» дигән сүзләреннән дертләп куйдым. Ул бит әнә кайда ук басып тора. Ә үзе шундый якында, колак төбендә генә пышылдый кебек. Әнисә, арканың серен төшендеңме инде? Аның акустикасы шундый үзенчәлекле, пышылдап кына әйтелгән сүзләр дә яңгырап ишетелә. Тик чит ятларга түгел, икебезгә генә. Аның тавышы да шый икән миңа дип уйлап куям. Без гашыклар аркасында торабыз. Инде караңгы да төшеп килә. Эңгер-меңгердә аның йөзе дә, күзләре дә бик үк ачык шәйләнми. Ә сүзләре янәшәмдә генә. Әнисә, мин сине яратам. Бик яратам. Сискәнеп киттем. Үземдә сизмәстән «Мин дә» дип пышылдыйм. Иреннәрем генә түгел, бөтен йөрәгем, бөтен җаным белән дәшәм мин аңа. Мин дә яратам. 20 апрель 1980 ел. Бүген актлар залында шаулап гөрләп фестиваль концерты узды. Татар фестивале. Үзебезнеке. Алма төшәрлектә урын юк дип мөгаен шундый очракны әйтәләрдер. Безнең хор концертны башлап та җибәрә, тәмамлый да. Хәзер факультетта үзебезнең бию ансамбле дә бар. Каз канаты дип атала. Ансамбльне Габдрахман Сәлимов оештырды. Ул заманында опера һәм балет театрында биегән. Ә Камал театры артисты Хәлим Җәләлев бездә театр түгәрәк алып бара. Гөрли безнең татар бүлеге. Сәхнәдә каз канаты биюе патшалык итә. Каз канаты тоткан егет-кызлар сәхнәне иңли. Менә канатларын җилпеп очып китәрләр күк тыела. Биюче кызларыбыз берсеннән берсе зифа, чибәр, кашыкка салып йотарлык. Халисә, Асия, Зөлфия, Наиләләр. Араларында журналистикада укучы Илмира дигән кыз да бар. Ул бигрәк тә нәфис инде, профессиональ биюче диярсең. Флора Низамова кулына микрофон тоткан да җыр суза. Каз канатларын санадым ышынып кагынганда. Инде кемнәргә карармын, өзелеп сагынганда. Флора факультетыбыз сандугачы. Җырчы кызны бүтән Казан белә. Бүген концертта тагын бер кызыклы номер булды. Менә мондый. Конференция егетләр ансамбле дип игълан иткәч, зал аптырап пышылдашып алды. Егетләр диме? Нинди ансамбль? Ник белмибез? Шунда егетләр үзләре дә күренде. Иң алда Мөхәммәд Мәхдиев,
Аның артыннан профессорлар Гомәр Саттаров белән Вахид Хаков, Шәйхи Садрытдинов, Альберт Яхин, Хатип Миңнегулов, Марсель Бакиров тезелешеп чыкты. Иң соңгы булып Сәгадәт абый Ибраһимов күренде. Тезелеп басты булар, күкрәкне киереп төзитеп, солдатлар мени. Аннары оң аякларын бераз алга чыгарып, биюче позициясын алдылар. Конферансье шунда солистны да игълан итә. Флора Ганиева ди. Зал гүләп ала. Озын чәчләрен таратып, Флора Акрамовна килеп чыга. Заманында татар хорының солисткасы булган бит ул. Сәхнәдән моң агыла. Бакчандагы гөлләремнең тамырлары бер генә шул Зәйнәбем. Ал Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтсен җәйләрең. Матур да җырлый инде Флора апа. Ә без егетләрнең дә җырга кушылуын көтәбез. Егетләр ансамбле бит. Бер куплет бетте, икенчесе башланды, көтәбез. Хәзер өченче куплет. Һавадагы йолдызларны нигәдер санамадым шул Зәйнәбем. Ал Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтсен җәйләрең. Һәм җыр тәмам. Шунда егетләр кулларын алга таба селтәп, югары чийделәр дә «Хәй!» диделәр. Бу «Хәй!» бөтен актлар залын тутырып кайтаваз булып яңгырап торды. «Хәй! Хәй!» Зал тәгәрәде генә. Андагы алкышлар, ярый әле патша заманындагы борынгы люстралар төшеп ватылмады. Концертны татар халык хоры йомгаклады. Визит карточкасына әйләнгән туган ягым җыры яңгырый. Рамазан Байтимиров шигыренә Рөстәм Яхин искиткеч көй иҗат иткән. Җырны солист башлый. Ул тарихчы егет Ринат Шакиров. Күпме юллар йөрдем, дөнья күрдем. Назлы җилләр йөзем сыйпады. Сиңа кайткач кына туган ягым, күкрәгемә шатлык сыймады. Җырны тенорлар белән баслар дәвам итә. Аларга сопрано белән альт кушыла. Финал искиткеч яңгыраш ала. 4 тавышлы аккорд. Тик син генә яшәү матурлыгы, гүзәллеге якты дөньяның. Беренче декабрь 1980 ел. Бүген безнең татар бүлегендә искиткеч кичә узды. Шигърият кичәсе. Бәйлисе бар йөрәкне дип атала. Хәсән Туфанның 80 яшьлек юбилеена багышланды. Бик тырышып әзерләндек бу кичәгә. Хәсән Туфан үзе киләчәк бит. Авырып китмәсә генә ярар иде дип теләкләр теләдек. Моны ишетеп, безнең студентлар гына түгел, башка вузлардан килүчеләр дә күп булды. Һәм ул килде. Дуслары Гомәр Баширов һәм Сара Садыкова белән бергәләп. Үзе шундый ябык, оппак йөзле. Бүгенге кичә, күңелдә туган уйлар мәңге-мәңгегә хәтердә калыр күк тоела миңа. Шагыйрьнең күпме шигыре укылды, күпме җыр җырланды бүген. Үзебезнең шагыйрь егетләребез дә чыгыш ясады. Алар бездә өчәү, безнең Газинур, беренче курстан Иркаил Зайдуллин белән Ләис Зөлкарнәев. Егетләр өчесе дә поэмадан үзекләр укыды. Кызыграк килеп чыкты бу. Моңа Хәсән Туфанда игътибар иткән икән. Үзенә сүз биргәч, елмаеп әйтеп куйды. Яшь чакта мин дә поэмалар яза идем ди. Көлештек, бергәләп фотога төштек. Студент елларының иң кадерле мизгеле шулдыр мөгаен. Айттым да, кештәдән Туфан җыентыгын эзләп алдым.
Төне буе шигырь укып чыктым. 10 июнь 1981 ел. Бүген безнең группадан соңгы 3 кеше диплом яклый. Яклаудан соң күңел ачсак, бәйрәм итсәк тә була дип уйлаган идек. Авыр хәбәр күңелләрне китте. Хәсән Туфан киткән. Тәннәр шымырдап куйды. Күз алдында аның аксыл ябык йөзе. Яшь чакта мин дә поэмалар яза идем. 25 июнь 1981 ел. Бүген безгә диплом тапшырдылар. Без хәзер югары белемле филологлар, татар теле һәм әдәбияты укытучылары. Әле кайчан гына керү имтиханнары тапшырып йөргән идек. Төннәр буе сессиягә әзерләндек. Лекциядан качып кинога йөгердек. Каушый диплом якладык. 5 ел үткән дә киткән. Аппак колонналар, һаман да төз, матур. Яшь Ульянов һаман да 17-дә. Бездә әллә ни үзгәрмәгән кебек. Профессор Тумашевның бәрхет тавышы яңгырый. Шакирова Әнисә Әнвәр кызы. Мин сәхнәгә күтәреләм. Диләрә Гарифовны кулымны кыса. Киләчәктә уңышлар телим. Тавышы шундый ягымлы. Безне укыткан чактагы Кырыс ханымга бөтенләй охшамаган. Әни кебек ягымлы. Әллә нигә күңелем йомшап китә. Елап җибәрмәскә тырышып иреннәремне кысам. Үзем елмаеп, рәхмәт дип пышылдыйм. Тиздән төрле тарафларга таралышырбыз. Соңгы көннәрдәге Казан кичләрен җырлыйбыз. Озатып калырсың безне Казан, баласын очырган кош сыман. Әнисә! Син ич бу! Университет каршындагы данлыклы сковородкада утырган күзлекле ханым кинәт башын күтәрде. Браз аптырап, үзенә дәшүчегә карап торганнан соң ул да елмаеп җибәрде. Фирая! Син бер дә үзгәрмәгәнсең. Ике ханым кычаклашып, бер-берсенең җилкәләрен шапылдатты. Фирая дигәне, карале, әле берәүдә юкмы дип, канәгатьсезлек сиздереп алды. Беләгендәге сәгатенә күз төшергәч, янә көлеп җибәрде. Эй, иртә икән ич. Алар янәшә утырды. Я, Әнисә, сөйләп җибәр. Картаеп буламы? Әнисә кулындагы калын дәфтәренә ымлады. Менә шуны укып, яшәреп утыра идем әле. Нәрсә соң бу? Фирая дәфтәрнең саргайган битләрен берәм-берәм ачкалагач, кычкырып җибәрде. Үләм! Синең шундый хәзинәң бармы ни? Көндәлек ич бу. 40 еллык. Куя миңа да укыт әле, ярыйдыр ич. Алар бер-берсенә сыенышып, дәфтәргә төбәлгән килеш шактый утырды. Кайчакта кычкырып көлеп тә җибәрделәр. Фираясы вакыт-вакыт киче булмаганны дип пырхылдады. Я тыптын калып, уфылдап та куйды. 40 ел элек университет тәмамлап, илебезнең төрле почмакларына таралган яшьләр. Хатирәләр яңарды, хисләр ташыды, күңелләр тулды. Без беребез дә югалып калмаганбыз, диде горур гына Альберт исемлесе. Тормыш сукмакларында адашып, ялгыш юлга кирип китүчеләр юк безнең арада. Гомер буе мәктәп директоры булгач, теле шомарган бу Альбертның, дип көлде Фирая. Гомер буе хатын-кыз арасында бит юмаларга да, кайчакта җайларга да туры килә. Я, санап карагыз әле, безнең группадан ничә укытучы чыккан? Розалия белән Раушания Татарстанның атказанган укытучылары. 25 укытучы. Газинур Моратов шагыйрь,
Тукай премиясе лауреаты. Рәшитебез журналист. Фәрит Баширов профессор иде. Шактый озак шаулаштылар. Шунда Фирая көлеп җибәрде. Карагыз әле, кара, әнә тегендә. Ул университетның аппак колонналарына ымлады. Күрәсезме? Ак күлмәкле кызны. Колонналар кычаклап йөри. Әнә, хәзер үзәктәге колоннага күчте. Бәхетле, дип сузды Рәмзия. Минем оныгым ул, диде Әнисә елмаеп. Бүген ул документларын тапшырды. Татар бүлегенә. Мәктәпне алтын медальгә тәмамлаган иде. Барысы да сокланып, аңа карады. Шәп, дип сузды Фирая. Андый яшь чибәр булсам, һәр колоннаны берәм-берәм үбеп чыгарга да риза мин. Яшь Ульянов һәйкәле буенда чүпләнеп йөргән күгәрченнәр гөрелдәшеп көлгән тавышка сәерсенеп башларын күтәрде. Укыды Эльвира Камалетдинова.